Bik siyindim, şuna çiştim hele. Jöriyalmasam da çiştim. Tayağıma dayanıp çiştim hele. Şutuda yaşauшы 87 яшьлек Миннегөл Сәләхетдинова мондый бәйрәмне берничек калдыра алмады. Чөнки авыл клубына 50 ел тулган, үзе ул 40 елга якын мәдәният өлкәсендә хезмәт кылган. Баштарак иске клуб белән җитәкләгән, аннан авыл китапханәсе белән. Жылы түгел, işитәгән урыннар клубта суык. Шунда хәзер мондагы шикелле урыннар юк инде. Жылы, якты, кара бу галәмәт бик чиста бит, бик матур бит. Монда эшләүе үзе бер рәхәт. Юбилейга багышланган бәйрәм чыннан да бик күңелле килеп чыкты. Җитәкчеләр коллектив иҗади студиялар алышынып торса да, бер нәрсә генә үзгәрешсез кала. Бу рәхмәтле тамашачы һәм җылы атмосфера. Залда буш урыннар юк иде. Программаны башта авыл халкы белән сөйләшеп чыктым. Кемнәр эшләй, кемнәр эшләргә риза, кемнәр булдырала. Аннары шул кешеләрдән кулап, читтән кунаклар чакырдык, авылдан чыккан кешеләрне. Шуның нигезендә менә программа төздек. Аннары 50 ел эчендә эшләп чыккан 28 кеше бар. 28-нең бүгенге көндә 24-те исән. Менә шул 24-тенең килә алганнары монда килде, аларны котлап, аларга бүләкләр бирдек. Аларның слайдтан фотоларын күрсәтеп барып, шундый бәйрәм оештырдык. 50 еллык юбилейны Чытылылар яңартылган авыл клубында үткәрделәр. Күптән түгел генә монда капиталь ремонт үтте. Бина тышкы яктан да, эчке яктан да үзгәргән. Монда җылыту, электр, су белән тәэмин итү системаларын алыштырдылар. Яңа тәрәзәләр һәм ишекләр куйдылар. Креслолар һәм костюмнар да яңартылды. Район башлыгыннан бүләк ителгән сертификат та урынлы булды. Аны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Азат Шейх Исламов тапшырды. В этот праздничный день искренне желаю процветания и долголетия вашему творчеству. Пусть атмосфера творческого поиска, которая наполнит стены Дома культуры, пробуждает в людях доброту, все лучшее и светлое. Пусть всегда царит вдохновение и процветание.